Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. 34-нче комплекста билим берүү учреждениесе төзелеше дәвам итә, эшләрнең инде этапта бара. Язга авыл хуҗалыгы ярминкәләре үз эшен дәвам итә. Ни өчен фермер продукциясенә бәяләр тотырлык кала? Янгыннарга юл куймаска Комсомол районы хакимиятендә гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре һәм бакча ширкәтләре рәисләре катнашында җыелыш уздырылды. Очрашу вакытында бакчачылык ширкәтләренең проблемалары турында фикер алышында, ут көрәшчеләреннән киңәшләр алынды, шулай ук рейдлар планлаштырылды. Тулырак безнең сюжетта. Елена Симонова 2017 елдан гидростроитель бер бакчачылык ширкәте рәисе булып эшли. Анда 1500-дән артык участок бар һәм һәркемне дә күзәтү җиңел түгел ди ул. Татарстанда янгынга каршы режим әле кертелмәгән, әмма кар эребетү белән аңа әзерләнә башладылар. Мәсәлән, гадәттән тыш хәлләр вакытында янгын сөндерү машиналары суга каршылыксыз барып җитсен өчен күлләрне камышлардан чистарттылар дип билгеләп үтә бакчачылык ширкәте рәисе. Сейчас мы повесим первое, что это афиши, то, что имеется противопожарный режим с 17 апреля. Затем, значит, проработаем, у меня очень много круглогодично, кто проживает. Естественно, проработаем, чтобы работали API-датчики. Шүпчәр җыю ташландык участоклар суга якын булу буларның барысына да очрашу барышында игътибар иттеләр. Шулай ук бакча җәмгыятьчеләрендәге проблемалар урыннарны якын арада старт алачак рейдлар барышында ачыкларга мөмкин дип билгеләп үттеләр. Моннан тыш бакчачыларга 17 апрельдән Татарстанда махсус янгынга каршы режим гамәлгә керәчәген искәрттеләр. Бу вакытта урманнарда учаклар ягу, мангаллар яндыру, үлән, көнкүреш һәм сәнәгать калдыкларын яндыру тыела. 17 апреля по 10 мая на территории Республики Татарстан действует особый противопожарный режим. В период действия особого противопожарного режима предусмотрено административное наказание по части 2 статьи 20.4, что предусматривает на граждан от 10 тысяч до 20 тысяч, на должностных лиц от 30 тысяч до 60 тысяч, на юридических лиц от 400 тысяч до 800 тысяч. Бу язда гына да Чалда үлән януның 26 очрагы теркәлгән. 2022 елда шәһәрдә беренче тапкыр коры үлән апрель уртасында янган. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Яш микрорайонга мега мәктәп 34-нче комплекста билим берүү учреждениесе төзелеше дәвам итә. Исегезгә төшерәбез аны элекеге Комсомольский гараж кооперативы урынында төзиләр. Чаллы мэры Наил Мәгъдиев эш барышын бәяләде. Төзелеш майданчыгында безнең төшерү төркемедә булды. Гараж кооперативы һәм бокслар урынына заманча мега мәктәп. Төзелеш эшләре хәтта вакытыннан алдарак та бара. Бу июль-август айларында объектны файдалануга тапшыру өчен кирәкле рөхсәт документларын алу өчен эшләнә. Хәзерге вакытта укытучыларны туплыйлар. Присылает резюме много учителей молодых, которые хотят переехать в наш город, чтобы именно работать в этой школе. Вот с Удмуртии, с Пермского края, с Оренбургской области уже есть просьбы. Мега мәктәп 16-нчы мәгариф үзәге дип аталачак. Укучылар сыйфатлы белем алсын өчен монда барлык шартларда тудырылачак. Мәсәлән, мәктәптә 2 бассейн, 2 спорт залы булачак. Ашханә бер сменада 450 балага исәпләнгән. Актлар залы шәһәрдә иң зурларының берсе 780 урынга исәпләнгән. Здесь будет центр образования со всеми вытекающими последствиями. Понятно, что штатно здесь ученики будут получать все необходимые знания, плюс кружки будут дополнительные. Мәктәп төрле төсләр гаммасында булачак. Ашык кызгылт сары һәм зәңгәр төсләргә өстенлек бирелә. Мәгариф үзәген бизәүдә символик эшпочмаклар кулланыла, кыймаларда милли мотивлар булачак. У нас по главному фасаду будет ограждение, и вот в этом ограждении будет как раз вот эта вся тематика отражена многонациональности нашей республики. Вот это будет уникальное сооружение. Мәктәп директорының мәгариф учреждениесенә юл ясау үтенече бар. Юкса балаларын мәгариф үзәгенә алып килгән ата-аналар машиналарын юл кырыенда калдырырга тиеш була. Бу хәрәкәтне кыенлаштырачак. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Чаллыда берничә мега мәктәп булачак. Притяжение микрорайонында төзүчеләр шулай ук билим берүү учреждениесе төзиләр. Ул 1501 укучыга исәпләнгән. 57-нче гимназиянең яңа бинага күченү мөмкинлегенә килгәндә, әлегә бу мәсьәлә карала. Бу хакта журналистларга Чаллы мэры Наил Мәгъдиев хәбәр итте. История такова, что
родители и преподаватели обращались к нам с тем, чтобы расширить площади, учитывая, что это бывший детский сад, и более 300 детей сегодня занимаются в гимназии. Мы выезжали туда, посмотрели. Шәһәр башлыгы хәбәр иткәнчә, гимназияның хәзерге бинасын киңәйтү өчен техник шартлар юк. Шуңа күрә мәгариф учреждениесен Притяжение микрорайонының яңа мәктәбенә күчү мөмкинлеге турында сорау ачык кала. Наил Мәгъдиев сүзләренчә, хәзер очрашулар уза. 57-нче гимназия җитәкчелегенең теләкләре исәпкә алыначак. Укучыларның әти-әниләренең фикерләрен тыңлаячаклар. Язгы авыл хуҗалыгы ярминкәләре үз эшен дәвам итә. Фермер продукциясын бер юлы 3 мәйданчыкта сатып алырга мөмкин. Ипподром территориясендә, төзүче стадионында һәм Южный паркында. Бу сезонда 205 тоннадан артык азык төлек китерелгән. Ни өчен фермер продукциясенә бәяләр тотрыклы кала? Тулырак безнең материалда. Гөлнур Мифтахетдинова ел сайын авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә катнаша. Һәр сезонда ул төрле продукция сата. Көз һәм кыш балык, ә җылы һава торышы башлангач яшелчә һәм җиләк җимешләр. Рыба уже свежемороженая тает сейчас, ее невозможно продавать, поэтому перешли на сухофрукты и фрукты, овощи. Цена такая же осталась, пока ничего не повысилось. Фрукты, овощи еще пока зимние цены стоят. Еще как таковой резкого спада нету. Башка сатучылар да бәяләрнең тотрыклылыгын билгелиләр. Алар моны авыл хуҗалыгы ярминкәләренең язгы сезоны тәмамланып килү һәм запасларны сатарга кирәклеге белән аңлаталар. Көз көне 1 килограмм бәрәңге 25 сум торса, хәзер ул 23 сум. Бәяләр артмады. Быелгысы елда былтыргы бәяләр шул 250 сум иде. Быелда шул 250 сумнан йөриләр бәяләр. Бәяләр артмады. Сатып алучылар да бәяләрдәге аерманы сизмәде. Әзрәк тавыкларга күтәрелгән инде. 250-280 булган. Күтәрмәләр шул ничек хозяин ничектер сата инде. Аны уговорить тә була бит әле. Киләсе авыл хуҗалыгы ярминкәсенә 15 апрельдә барырга мөмкин булачак. Айзилә Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Кирилл Хавзи, Яңалыклар. Ураза тотучылар игътибарына иртәгә изге Рамазан айының 20-нче көне сәхәр ашауны төнге 2 сәгать 12 минутка кадәр төгәлләргә кирәк. Авыз ачу вакыты 18 сәгать 28 минутка туры килә. Рамазан айының соңгы 10 көнендә ураза тоту тәмук утыннан котылучыга сәбәпче булыр диелә хадистә. Моннан тыш 10 көнлектә 1000 айдан да хәерлерәк булган кадер кичәсе яшерелә. Рамазанның соңгы көннәрен мөселманнар гыйбадәттә Коръән укып уздырырга тырыша. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Миллионы товаров с быстрой доставкой до пункта выдачи заказов рядом с вами. Купи куртку и получи вторую абсолютно бесплатно. Только в апреле в честь открытия магазина «Сибиряк». Проспект Мира, 12А. 9-й комплекс, 12А. Остановка Медгородок. В связи с расширением в транспортную компанию требуются водители. Повышение квалификации до категории «Д» за счет предприятия. 8 927 486 44 44.